Bars Media audio ham video kassetalarni ko'plab sotib bo'yicha Qozondagi eng iri kompaniya. Audio ham video kassetalar, kompakt ham DVD disklar, MP3 ham MP4 formatlari. Tilasa qaysi ma'lumot saqlash jihozi har vaqt sotuvda. Kun sayin yangi produksiya, tatar, rus, chet el joylari, karaoke, qiziqli kinolar, kompyuter o'yinlari ham programmalar. O'zingga kerakni saylab ol. Golubetnik Burama 20A. Telefon 19 14 66. Boratek litsenziyali disklar ham boratek Bars Media skladында. Музыкаль композициялар яздыру, заманча аранжировка, тавышны көйгә кушу, югары сыйфатлы мастеринг. Буларның барысында Bars Media Tone студиясендә башкарырга була. Безнең телефон 197979. Рәхим итегез. Микрофон кабызга. Кәйф ничек? Начар газета. Оның белән күкәйттереп тә, обой ябыштырып та, хуҗалыкта файдаланып та булмый. Чөнки кәйф ничекне бөтен кеше яратып укый. Сенсацион хәбәрләр, башкалар казып чыгара алмаган кызыклы мәгълүмат, эксклюзив интервьюлар, көндәлек яңалыкларның каймагы, сканворд, йолдызнамә, мәзәкләр, папарацци күчтәнәче, кызыклы конкурслар бары тик Кәйф ничек газетасында. Горпечать нукталарыннан сорагыз һәм язылыгыз. Язылу индексы 00200. Йылдызлар яктысында. Жизнь так вращает ритм, такие дарит праздники, и будни превращает в выходные. И катятся заботы, разбиваются проблемы, и только пир души и тела. Огней манящих мир, мир развлечений. Туган Авалым. Ресторанно-развлекательный комплекс Туган Авалым. Алмаз Холдинг Россия Зәркән компаниясе Россиядә 1993 елдан бирле эшләп килә һәм аңа бизәнү әйберләрен ясау тармагы 100-гә якын шәһәр һәм регионда күпләп һәм ваклап сату, ломбардлар челтәре керә. Ассортиментның һәр даим яңарып торуы, сатып алучыларның һәр төрле зауыгын канәгатьләндереп, заманча дизайн, онытылмаслык яңалык төсмере өсти. Безнең Зәркән эшләнмәләре Россия һәм дөнья күләм күргәзмәләрдә куелып, иң югары бәягә лаек. Алмаз Холдинг Россия Зәркән сәнәгатенең танылган лидеры. Гүзәллек дөньясына безнең белән. Стрелочка эта куда полетит, там ваше счастье. Устройте ваш быт. От радости такой пойдешь в присядку. Зайди в ваш быт и попадешь в десятку. Мечтаешь о большем? Не имеешь возможности? С нами мечты сбываются. Стоматологическая клиника «Таланит». 278-20-37. Hey DJ. Hi. Европа плюс.
Каршы алыгыз. Гала концертның алып баручылары Искәндәр Хайруллин һәм Люция Хамитова. Бүген таш диварлар аша татар җыры йөрәкләргә үтеп, Яшәү дәрте татар моңы өстәп җыр аша киләчәккә күчсен. хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Җыр бәйрәме шаһитләре, кадерле тамашачылар. Җыр ул бары җыр гына, дөрес тормыш хакында. Тик ул тормышның үзе була алмый. Шулай да җырлап узган язмышка ни җитә? Моның шулай икәнен раслап, бүгенге кичәбездә Рәсәй мөфтиләре шурасы рәисе Рауил хәзрәт Гайнетдин үзенең хәләл җифете Зөһрә ханым белән килгәннәр. һәм Татарстан Республикасы премьер-министрының урынбасары, мәдәният министры Зилә Рәхимҗановна Валиева. Безнең халыкта мондый гыйбарә бар. Әгәр дә өеңә кунак килгән икән, нигезендә булган барсы нигъмәт белән аны каршы алып, кадер, хөрмәт күрсәтергә кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, Хөрмәтле кунаклар, сез бүген безгә кунак булып татар җыры сәхнәсенең ишекләрен ачып үтәргә дип килдегез. Аллага шөкер, табынга куярдай төрледән-төрле сый-хөрмәтләребез әзер. Сезгә бары аларны яратып каршы алырга һәм кайнар алкышлар белән озатып калырга кала. Борынгылар әйткән сүз тирән мәгънәгә ия булса, бүген яңгырашак җырларыбыз заман рухына ия. Шулай итеп, Татарстанда аның баш каласы Казанда татар җыры 2005 башлана. Бүгенге безнең фестивалебезнең генераль спонсоры Туган авылым ресторанлы күңел ачу комплексы. туган авылым һәрберебезнең йөрәгендә. Йөрәгендә. Ә без үз чиратыбызда лауреатларыбызга күчәбез. Татар җырында моңлана ак кайын шампуне. Үкенечләр, гел хушлашу тик күренми яшьләре. Пирамида сәхнәсендә ай фара яшьләре. Син йолдызга ник үрелим, яратсам да дәшмәдем. Төштә күрәм сине генә, ә син никтер мине генә күрмәгәндә яшәдең. Соңгы сүзем сау бул инде, миңа кирәктер шул гына. Сау бул инде, күпме түздем, бүген өметемне эздем. Сау бул, сау бул. Сау бул, тик бәхетле бул. Бергә булу язмагандыр, бәхет сиңа теләдем. Бүләк итәм сиңа гөлләр, узды өмет тулы көннәр, кош иреккә йөрәгем. Йөрәгем, соңгы сүзем сау бул инде, миңа кирәктер шул гына. Сау бул инде, күпме түздем, бүген өметемне эздем. Сау бул, сау бул, сау бул, тик бәхетле бул. Сау бул, сау бул, сау бул, һәм бәхетле бул. Үкенәсе булыр микән,
йомшак уен. Сине күрү миңа кыйын, тик күренмәс яшьләрем. Соңгы сүзем сау бул инде, миңа кирәктер шул гына. Сау бул инде, күпме түздем, бүген өметемне өздем. Сау бул, сау бул, сау бул, тик бәхетле бул. Сау бул, сау бул, сау бул, һәм бәхетле бул. Айдар Минхажев сүзләре һәм Рашид Махсудов киенә иҗат ителгән сау бул җырын башкарып, Айфара төркеме Алтын Барс халыкара премиясына лаек булды. Җырчы егетләрне котлау өчен сәхнәгә Synergy төзелеш җитештерү ширкәтенең генераль директоры Киреев Тимур Нашатовичны чакырабыз. Киләчәктә Монды Мансу жырларга урын калмасан дисәгез. И аларын бизәүче җылылык системаларын киләүче Synergy ширкәтенә мөрәҗәгать итегез. Тормышыгыз да яктырыр. Сау бул диясе урынга исәнме дигәнегезне сизми дә калырсыз. Фестиваль елдан-ел яхшыра бара бугай. Җырчыларның да үзләренең уже җырлаулары елдан үзгәреп тора, яхшырап. Ел ахыры буласын бу ел нәтиҗәседер инде. Ел буе эшләдек, җегетләр, тырыштык. Бу шул ел буе эшләүнең нәтиҗәседер. Ярар без төркемнәр арасында иң озак яшәүче төркем, барыгыз да яңа айлар белән исәнлек, саулык, түземлек, авырлыклардан курыкмаска кирәк. Соңгы сөю, газаплы ярату, парсыз гомер, сине узаттым, сине югалттым, сине күрмәдем, һәм чираттагысы син килмәдең. Айгөл Сагынбаева сүзләре Марат Мухин көе. Каршы алыгыз ел вакыйгасының чираттагы лауреаты Айгөл Сагынбаева. Bugün küttüm tağın kilemedin Sin bit minem tevgi bäxetim Seyirime cevap tabalmayca Üzüledir soңгы ümitim Üzüledir soңгы ümitim Uzun bitsin yanlarıma kiler Var canını verip yarattın Bugün kiler görmey ötüp gittik Hislerimini jilge tarattım
Uçraşqanda süzsüz qaraş bilen Mungsu күзләр аңлар бер-берсен Ятlar назын кабул итәр микән Сөю назын көткән йөрәгем Сөю назын көткән йөрәгем Үзең бит син янарыма килә Бар җаныңны биреп яраттың Бүген килә күрми үтеп китте Хисләремне җилгә тараттың Мин югалмам синсез яши алам Онытырмын синең исемеңне Аккан сулар юап эзләреңнән Алып китәр минем хисемне Алып китәр минем хисемне Үзең бит син янарыма килә Бар җаныңны биреп яраттың Бүген инде күрми үтеп китте Хисләремне җилгә тараттың Үзең бит син янарыма килә Бар җаныңны биреп яраттың Бүген инде күрми үтеп китте Хисләремне җилгә тараттың Хисләремне җилгә тараттың Килмәдең җырын башкарып Айгөл Сагынбаева халыкара алтын барс премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә Татарстан яшьләре газетасының баш редакторы ярдәмчесе Гафиятов Атлас Хамидулла улын чакырабыз. Тормышыңда нинди генә вакыйгалар булса да, без сиңа ярдәмгә килергә әзер. Чөнки Татарстан яшьләре менә халкыбызның нәкъ синең кебек шибәр, акыллы, гүзәл кызлары өчен чыга беренче чиратта. Рәхмәт. Бик дулкуланып кына әле сәхнәдә чыгыш ясадым. Бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә шушы Алтын Барс, Татар җыры Алтын Барс фестивален үткәрүчеләргә. Бу Алтын Барс алуы минем өчен бик зур куаныч. Барыгызга да телим тазалык, саулык, озын гомер, ак бәхетләр, яңа еллар белән сезне. Булат Җиһаншин ки Розалия Нургалиева сүзе. Мизгел җыры белән Булат Җиһаншин.
Yaktı dünyalarda yaşaurlardan kim tuya Taşı bulup bakkan şişmelerini kim tuya Taşı bulup bakkan şişmelerini kim tuya Yaktı dünyalarda yaşaurlardan kim tuya Taşı bulup bakkan şişmelerini kim tuya Kim tuya Mizgilgene qulnak bu bizning Bu bir günlük fani dünyada Bir qarasam ko'pmi yashalgan bit O'zing hali shuni to'ymada Bir qarasam ko'pmi yashalgan bit O'zing hali shuni to'ymada Yaktı dünyalarda yaşaurlardan kim tuya Taşı bulup bakkan şişmelerini kim tuya Taşı bulup bakkan şişmelerini kim tuya Yaktı dünyalarda yaşaurlardan kim tuya Taşı bulup bakkan şişmelerini kim tuya Kim tuya Yaktı dünyalarda yaşaurlardan Eytegişi kimsin kim tuya Taşı bulup bakkan şişmelerini Yaşaganda qaysimiz tuya Yaşaganda qaysimiz tuya Алтын Барс халыкара премиясы белән Мизгел җырын башкарганы өчен Булат Җиһаншин бүләкләнә. Кадерле Булат, сине я җырчы буларак кына түгел, шул ук вакытта җыр авторы һәм авторлык җәмгыятебезнең әгъзасы буларак тәбрикләү минем өчен икеләтә шатлык. Тормышыңда бәхетле мизгелләрең күп булуын теләп, сиңа шушы алтын барсны тапшырабыз. Минем тыңлаучыларыма бик зур рәхмәт. Киләсе альбомны тагын да матурак итеп язырга тырышырмын. Һәм дә инде шушы Мизгел исемле җырны язган авторга, сүзләрен язган авторга Разилия Нургалиевага бик зур рәхмәт. Фердинанд Гайсинки һәм сүзләре мәхәббәт җимешләрем. Җырлый Резида Кадирова.
Başı tatlıdan yazmışның özü төсле. Йөрәге бездә саклыйбыз гомерлек сөю хисен. Исәними йөргесез йөрәгем бәгырьләрен яшьлек агашында пешкән мәхәббәт җимешләре. Йөргесез йөрәгем бәгырьләре яшьлек агашында пешкән мәхәббәт җимешләре. Исәними йөргесез йөрәгем бәгырьләре яшьлек агашында пешкән мәхәббәт җимешләре. Яшьлек агашында пешкән мәхәббәт җимешләре. Яшьлек агашында пешкән мәхәббәт җимешләре. Алтын Барс халыкара премиясы белән мәхәббәт җимешләрен җырын башкаручы Резида Кадырова бүләкләнә. Җырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә Сервис Агро ширкәтенең генераль директоры Каримов Габделхай Йосыф улын чакырабыз. Резида, сен эстрадага шактый тәҗрибә туплап өлгереп килдең. Ә безнең Сервис Агро ширкәте бүгенге көндә үсемлекләрдән мул уңыш өлгертер өчен бар көчен куя. Сез мәхәббәт җимешләрен кайгыртсагыз, без бар җимешләрне кайгыртабыз. Бергә муллыкта яшәргә язсын. Бәхет телим сезгә. Бик зур рәхмәт. Мин бүген бик шатмын. Бүгенге бәйрәмдә менә безнең Татар радиосы Барс медиа оештырган бик матур елга бер була торган бик тантаналы зур бәйрәмебездә мин бүген катнаштым. Шуңа күрә бүгенге шушы зур тантананы оештыручыларга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм шулай ук аларга саулык, сәламәтлек, безнең җырларыбызны күреп, матур җырларыбызны ишетеп, халыкка җиткерергә булышканнар өчен аларга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Гөл Сәрвәр сүзләре Наил Табанаков кие яратулар булсын газапсыз. Җырлый татар җыры 2005 лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова.
Сәрвәр сүзләре, Наил Табанаков киенә иҗат ителгән «Яратулар булсын газапсыз» җырын башкарып, Ландыш Нигъмәтҗанова Алтын Барс халыкара премиясе һәм диплом белән бүләкләнә. Җырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә безнең Гәҗит газетасының баш редакторы Файз Рахманов Илфатны чакырабыз. Рәхмәт, Ландыш, хәтерлисеңдер. Инде менә син узган ел бу сәхнәгә Йолдызлар фабрикасы җиңүчесе буларак аяк баскан идең. Инде менә шушындый мәртәбәле фестивальнең татар җырының лауреаты булдың. Тик онытма, тугры юлдашларың арасында безнең Гәҗит газетасы да булса, синең яратуың гына түгел, сәхнәгә, иҗатка юлың да сикәлтәләрсез булыр дип уйлыйм. Зур җиңүең белән һәм рөхсәт итегез, сиңа беренче Алтын Барсыңны тапшырырга. Иң беренче чиратта минем бик зур рәхмәтләрне Барс Медиа компаниясына белдерәсе килә. Чөнки узган ел мин Йолдызлар фабрикасында катнашкан идем. Быел инде татар җыры фестивале лауреаты булдым. Һәм үземнең шул иҗади үсешемә бик шат. Мөнир Мазунов сүзләре Марат Мухин кие. Карлыгач. Җырлый асыл яр. Min seni uyulap uyanım, gün elimle
иҗат ителгән карлыгы җырын башкарганы өчен Асыл Яр Алтын Барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә АВТ Һава транспорты агентствосы директоры Азамат Сабировны чакырабыз. Асыл Яр, син күңелең карлыгачлар артынан заңгар күкә омтыла икән. Без сине хыярны тормышка ашырырга әзер. АВТ Һава юллары агентлыгы ярдәме белән син күкнең теләсә кайсы катына мине аласыз. Чөнки безнең белән канатлар үсә. Зур рәхмәт шушы Барс медиа компаниясына һәм Татар радиосына үзләренең шундый зур бәйрәмнәрен оештырганнар өчен. Һәм әлбәттә инде кадерле тамашачыларга һәм композиторларга шундый матур җырлар язганнар өчен. Әлбәттә бу бүләк тамашачылар белән безнең уртак бүләгебез. Зур рәхмәт сезгә. Бәйрәмнәр белән. Нәкъ шундыйлардан берсе Фәрит Таишев каршы алыгыз. Фәрит Таишев. Яратам. Яратам. Юксынам, сагынам. Сагындым, сагынам, сагынам. Син бар дип яшәгән көннәрне, ялварып язмышка ялынам, кайтар дип йолдызлы төннәрне. Яраттым, яратам, яратам, гомердә мәңгедә онытмам. Суларга төшкәндәй югалттым, эзләсәм дә сине таба алмам. Яратам, юксынам, сагынам, син икән өметем чактысы. Кышларда яныңа талпынам, син сөю тыным яктысы. Юксынам, юксынам, көннәрдә, төннәрдә яман су. Шикләпсез дөньяны тарсынам, күңелем ярсулы агым су. Яратам, юксынам, сагынам, син икән өметем чактысы. Кышларда яныңа талпынам, син сөю тыным яктысы. Яратам, юксынам, сагынам, син икән өметем чактысы. Кышларда яныңа талпынам, син сөю тыным яктысы. Яратам, юксынам, яратам, юксынам, сагынам. Яратам, юксынам, сагынам, син икән өметем чактысы. Кышларда яныңа талпынам, син сөю тыным яктысы. Яратам, юксынам, сагынам, син икән өметем чактысы. Кышларда яныңа талпынам, син сөю тыным яктысы. Син сөю тыным яктысы. Яратам.
Rasim Jalal sözləri Askar Usmanov tüyünə icad edilgən Yaratam, Yuxsunam, Sağınam jırın başqarıb, Farid Taishev Altın Bars Xalqara premiyası həm diplom bilan бүләкләнә. Жырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә Вашбыт җиһаз кибетләре шелтәренең генераль директоры Сафин Фәрит Рәшит улын чакырабыз. Вашбыт җиһаз кибетләре пәйда булуга Сигәннең белән шалашта да җәннәт дигән мәкаль үзеннән-үзе юкка чыкты. Гомерегездә җырдагыча яратып, юксынып, безнең йыр җиһазларын сагынып үтсен. Беренчедән рәхмәтләремне әйтәсем килә сезгә, кадерле тамашачылар. Үзегезнең тавышыгызны минем җырга биргәнегез өчен. Әлбәттә, яратам, юксынам, сагынам җырының авторларына да рәхмәт әйтәсем килә, Расим Җәлалга һәм Аскар Усмановка. Рәхмәт сезгә, сезнең өчен. Синең кочагыңда җыры белән Лауреатыбыз Ләйсән Гимаева. Карап елмайган кояш, синең кебек яши көлеп, кауларның зәңгерлегедә, күзкәйләреңнең төсе кебек, икәүләшеп җылынабыз, койнар сөю чагында, җил яңгырдан качып кына яшим синең кочагыңда. Өнемдә дә төшемдә дә качып кына яшим синең кочагыңда. Өнемдә дә төшемдә дә инде хәзер уемда да тик син бар. Сине шашып сөяр өчен бер назар кочар өчен җирдә мин бар. Миңа тик син генә кирәк булуым яшәгән саен аңлыйм. Бер сәгатьтә бер минутта җаны каем синнән башка
Leyla devletimiz sizlerine icot etilgen senin kuşağında jırın boşkarıp Leysen Gimayeva Altın Bars Halkara Premiyasına layık buldu. Jürшіні тәбриклеу үшін сәхнеге Ақшарла газетасының баш редакторы Сафина Рузиля Хасим қызын шақырабыз. Құшағыңа алып, яратырлы кішің болса, әйбәт. Әміне қолға икең бірге болған шақта газета тұтып, сыйынып отырсаң, тағы да яқшы. Әйінді ол тұтқан газетаң Ақшарлақ екен, икілетәшіп. Hürmetli, süykümlü, yumuşak Leysen, seni şun көңілібізден бүгінгі тұрмыштағы истәлекле вақиғаң белән тәбрик итәбез. Һәм сиңа шушы алтын барс сынын тапшырабыз. Жыр белән күңелләр яшәрә, кәефләр күтәрелә. Кадерле тамашачылар, җырдан бер вакытта да аерылмагыз. Татар җыры белән сезне яңа еллар белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бары sizning үшін генә Марат Кабиров сүзе Ризван Хакимов киенә язылган күңелләр канатлансын җыры белән яраткан җырчыгыз Нәфкат Нигъмәтуллин. Biz bu jirga ikki kelmaganmiz. Har birimiz birdan birgina muhabbatning o'zi shekilliz. Samimiy va saf ta'sirida muhabbatning o'zi shekilliz. Samimiy va saf ta'sirida Usırayla uzak ömür qabatlanmasın. Dik ko'ngillar qanatlansın, qanatlanmasın. Qalmasın qanatlarımız dolmasın әлі. Bugün gün genişke olmasın әлі. Kinmeyip ömür ufganına Utsa yaşlık yılları Bizning ömür ağır bulsa bo'ldi. Gönürlük ömür bulmadı. Bizning ömür ağır bulsa bo'ldi. Gönürlük ömür bulmadı. Usırayla uzan ömür qabatlanmasın. Dik ko'ngillar qanatlansın, qanatlanmasın. Dolmasın qanatlarımız dolmasın әлі. Bugün gün gelişke olmasın әлі. Günler kuptan kendi Akillaşıp durra küstürüp Bizning baxtı nak bugünkü günde Nak bugünkü günge biz kerak Bizning baxtı nak bugünkü günde Nak bugünkü günge biz kerak Usırayla uzar ömür qabatlanmasın. Dik ko'ngillar qanatlansın, qanatlanmasın. Dolmasın qanatlarımız dolmasın әлі. Bugün gün gelişke olmasın әлі. Bugün gün gelişke olmasın әлі. Hey!
Талмасын, талмасын балакларыбыз талмасыннар. Бүгінгі күн үкешке болмасыннар. Біздің күндер үкешке болмасыннар. Бүгінгі күн үкешке болмасыннар. Күңелләр канатлансын жыры белән Нәфкат Нигъматуллин алтын бакс халыкара премиясына лайык булды. Җырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә Рәсәй Зәркән ширкәте Алмаз холдинг регионара менеджеры Малышева Лилияны чакырабыз. Исәнмесез? Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Зур җиңүегез белән сезне Нәфкат әфәнде. Безнең Алмаз холдинг ювелир компаниясе дә сезнең моңлы җырларыгыз кебек күңелләрне канатландыра, кешелекне гүзәллек дөньясына әйди. Әйдәгез, күңелләр канатлансын, йөрәкләр сафлансын. Киләчәктә дә матур җырларыгызны тыңлап, гүзәллек дөньясына бергә атлыйк. Отар бәйрәме шундай бик күңелле бара. Шуннан да инде бу бәйрәмне оештырган өчен Барыс медиасына бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән, кадерле дуслар. Нәрсә диде инде ул сиңа? Әйтмим. Тик-так, тик-так, тик-так диде. Кым сәгате җыры белән Дилә Нигъматуллина. Тик-так, тик-так.
Алмаз Хамзин сөзі Аскар Усманов кейіне язылған қым сағаты жырын башқарғаны үшін Диля Нигматуллина алтын барс халықара премиясы белән бүләкләнә. Жырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә 105 FM ешлыгында эшләүче Татар радиосы директоры Миргаязов Алмаз Таһир улын чакырабыз. Хәерле кич, кым сәгате вакытның туктаусыз агуын күрсәтә. Ләкин аны һәр вакыт әйләндереп куеп, тормышны яңадан башлап була. Тормышыңда бәхетле минутлар кым сәгатендәге кым бөртекләре кебек шиксез күп булсын дилә. Татар радиосы һәр вакыт синең белән. Татар җыры әлбәттә ул бик зур бәйрәм. Шын мәгънәсендә елның иң зур вакыйгасы. Һәм шу татар җырында җырлауыма мин шулай ук бик шатмын һәм бу бәйрәм белән барчагызны да тәбрик итеп китәсе килә. Рәхмәт барыгызны да татар радиосын тыңлагыз һәм татар җырын һәр вакытта карап һәм татар җырына килегез. Табигатькә табанып, кайтырмын авылым сиңа дип, жыр җырлыйбыз сагынып. Урак түгел, чүкеч түгел, микрофон кулларыбызда, иген дулкыннары шаулый шигырь юлларыбызда. Без йөрибез асфальт таптап, сагынудан чалыш атлап, инде лауреатлар булдык, буразналар мактап. Татар җыры эстрада фестиваленең икенче өлешен шулай шигъри юллар белән башлаганбыз икән. Бу юкка түгел, чөнки милләтебезнең байлыгы булган җыр җәүһәрләре күбесенчә авыл җирлегендә туа. Аларны берләштерүче, дәрт истәүче генераль спонсорыбыз. Туган авылым ресторанлы күңел ачу комплексы. Туган авыл һәрберебезнең йөрәгендә. Генераль спонсорыбыз җәмәгать. Даими партнерыбыз Рәсәй Зәркән ширкәте Алмаз Холдинг. Һәр хатын кызның кылагында, бармагында, ир-атның муенында. Гүзәллек иленә безнең белән. Бер башы з, икенчесе ләй, өченчесе лә.
Kamil Сәгадәт сүзләре Ләйсән Махмутов киенә Жан Ярам җыры белән Татар җыры сәхнәсендә Зөләйлә! Йөрәгемә якын кеше булып, бөтен барлыгымны биләдең. Капысын ачып кергән идем, айда дигәч айга менгән идем. Үзең дәштең миңа, үзең дәштең, үзең килмәдең. Үзең дәштең миңа, үзең дәштең, үзең килмәдең. Көндезләрен шәм яндырып эзлим, төннәремдә айга ялварам. Давыллардан йылып, упкыннарга аткан, төзәлмәслек минем җан ярам. Давыллардан йылып, упкыннарга аткан, мәңге төзәлмәслек җан ярам. Аянымда яқы йылдыз булып, зөһрә йылдыз булып син янсаң. Хисләремнән ефәк баскыч йөрәк, синең янга мин дә менәр идем. Яннарыңда миңа, яннарыңда урын таба алсаң. Яннарыңда миңа, яннарыңда урын таба алсаң. Көндезләрен шәм яндырып эзлим, төннәремдә айга ялварам. Давыллардан йылып, упкыннарга аткан, төзәлмәслек минем җан ярам. Давыллардан йылып, упкыннарга аткан, мәңге төзәлмәслек җан ярам. Көндезләрен шәм яндырып эзлим, төннәремдә айга ялварам. Давыллардан йылып, упкыннарга аткан, төзәлмәслек минем җан ярам. Давыллардан йылып, упкыннарга аткан, мәңге төзәлмәслек җан ярам. Көндезләрен, төннәремдә айга ялварам. Давыллардан йылып, упкыннарга аткан, төзәлмәслек минем җан ярам. Мәңге төзәлмәслек җан ярам. Жан Ярам җырын башкарып Зөләйлә кызлары Алтын Барс халыкара премиясе һәм диплом белән бүләкләнәләр. Кызларны тәбрикләү өчен сәхнәгә яңа карашлы Кәеф ничек газетаның баш мөхәррире Сафаров Данил Наил улын чакырды. Зөләйлә, кызлар, сезне шушы җиңү белән чын күңелдән тәбриклим. Жан ярасыннан бер усул бар, шуны сезгә сер итеп кенә әйтәм. Ул Кәеф ничек газетасын уку. Әгәр дә безнең Кәеф ничек газетасын укысагыз, сезнең кәефсезләнеп утырырга вакытыгыз калмас. Чын күңелдән котлыйм сезне. Рәхмәт, бик зур рәхмәт.
Кадерлі дуслар, кадерлі тамашачылар, біз сіздің білән, өзіміздің шатлығыз білән ортақлашабыз. Бұл енді біздің екінші алтын барысыбыз. Шуңа біз бик шат. Рахмет Лейсен Махмутовға екінші барыс аның жыры үшін. Бірінші туманнар болды, екіншісі жан ярам деп атала жырым. Үшінші жыр сізден қызлар тұрыш. Жоқ енді Лейсен, тағын бір жыр язасың да, онары қар бір бізде бірер барыс бола. Міне шул, рахмет сізге, барысға да. Бик зор рахметлерибизни уюштурушчуларга билдиребиз. Әтиңе, неңе әйтинде, мындай вакытта бит әтиңе неге әйтәләр рәхмәт диеп. Әтиләребезгә, ниләребезгә, якын кешеләребезгә бик зур рәхмәт. Роберт Миңнуллин сүзләре Оскар Усманов кие кайтып киләм сине озатып жыры белән. Татар жыры сәхнәбездә Илнар Сәйфиев. Гармун тавышлары акрынына таңда сызыла. Беркем белми гашык булганымны, дөньяның иң гүзәл кызына. Сандугачлар кала сүз катыпла, йолдызлар кала күз атты. Дөньяда кайтып киләм сине озатып. Гомергә дә онытылмас шушы кара төннең якты мизгеле. Мин кычкырып җырлап кайтып киләм, бәхетеңнән җырлыйм билгеле. Сандугачлар кала сүз катыпла, йолдызлар кала күз атты. Дөньяда мин иң бәхетле кеше, кайтып киләм сине озатып. Хыяллар булып кайтып киләм, үзем кайтам, үзем ашыгымны. Тахирдан да ныграк яратам мин, Мәҗнүннән дә ныграк ашыгымын. Сандугачлар кала сүз катыпла, йолдызлар кала күз атты. Дөньяда мин иң бәхетле кеше, кайтып киләм сине озатып. Сандугачлар кала сүз катыпла, йолдызлар кала күз атты. Дөньяда мин иң бәхетле кеше, кайтып киләм сине озатып. Дөньяда мин иң бәхетле кеше, кайтып киләм сине озатып. Кайтып киләм сине озатып жырын башкарып, Илнар Сәйфиев алтын барс халыкара премиясына лайык булды. Жырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә Таланец стоматологик клиникасы директорын Хакимуллин Алмаз Илгизәр улын чакырды. Кешке якта кызларны озатып кайтып килгәндә, бүтән егетнең йодрыгы белән очрашу мөмкинлеге бермә-бер арта.
сиңа бер генә тәкъдим. Тешләрнең бөтенлеген саклап торучы талант стоматолог кеңесен барлыгын онытма. Иҗади уңышлар сиңа. Зур рәхмәт. Яшәсен татар җыры, яшәсен татар халкы. Барыгызны да яңа еллар белән тәбрик итәм. Саулык, сәламәтлек, озын гомер, ак бәхетләр сезгә. Аскар Усманов ки Рәсим Җәләл сүзләре «Мин синең йолдызың». Җырлы 2004 һәм 2005 татар җыры лауреаты Әлфия Әсхамова. Байларда йөрисең, кемнәрне күзлисең, мин барлыкны белмисең микән? Бер генә күрсәм дә, ни генә дисәң дә, син минеке булырсың иркәм. Уйнап кына ярап, күзләремә карап, әйт әле бер яратам диеп. Язның нурларыннан, җәйнең гөлләренең, назлар көтәм яратып сөеп. Читләрдән эзләмә, ятларны күзләмә, мин бит ул эзләгән төн ярым. Әллә каян көткән, Ходай насыйп иткән, янәшәңдә йөри бит барым. Уйнап кына ярат, күзләремә карап, әйт әле бер яратам диеп. Язның нурларыннан, җәйнең гөлләренең, назлар көтәм яратып сөеп. Уйнап кына ярат, күзләремә карап, әйт әле бер яратам диеп. Язның нурларыннан, җәйнең гөлләренең, назлар көтәм яратып сөеп. Бир әле кулыңны, яшермә сереңне, онытылсын хыяллар йолдызы. Җиденче кат күктән, өмет белән көткән, мин бит ул йолдызың җир кызы. Уйнап кына ярат, күзләремә карап, әйт әле бер яратам диеп. Язның нурларыннан, җәйнең гөлләренең, назлар көтәм яратып сөеп. Уйнап кына ярат, күзләремә карап, әйт әле бер яратам диеп. Язның нурларыннан, җәйнең гөлләренең, назлар көтәм яратып сөеп. Язның нурларыннан, җәйнең гөлләренең, назлар көтәм яратып сөеп. Рәсим Җәләл сүзләре. Аскар Усманов киенә иҗат ителгән «Мин синең йолдызың» җырын башкарып, Алтын Барс халыкара премиягә Әлфинә Әсхамова лаек булды. Җырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә «Аргументы и факты» газетасының башкарма директоры Сабирова Рамиля Абдул кызын чакыра. Әлфинә ханым,
Алтын барс йолдызларга юл күрсәтүче булса, безнең газета мәгълүмат дөньясына дөрес юнәлеш бирүче. Мондый йолдызларның сезнең тормышыгызда бик күп булуын телибез. İkinci yıl rəttən Altın Barız премиясы лауреаты болуыма бик шатмын. Демәк, мен юкка гына җырламаганмын. Барысына да, бигрәк тә үз тыңлаучыларыма барысына да зур рәхмәтләремне белдерәм. Барыгыз да бәхетле булыгыз. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Талантлы, шибәр кызыбызны каршы алыгыз. Илсия Эрганиева сүзе Сара Садыйкова киенә иҗат ителгән Йөрәк сыры җыры белән Мәликә.
жырын башкарып, Мәлике Алтын Барс халыкара премияга лайык булды. Алтын Барс һәм диплом тапшыру өчен сәхнәгә Европа Плюс радиостанцияның генераль директоры Ибляминов Марат Рөстәм улын чакырабыз. Малика, разрешите от радиостанции Европа Плюс Казань и от себя лично поздравить вас с этой победой, пожелать дальнейших творческих успехов и пожелать не останавливаться на достигнутом, работать, и чтобы на волнах Европа Плюс на весь мир вместе с мировыми звездами когда-нибудь зазвучали, в конце концов, и татарские песни, и вручить вам Золотого Барса. И жады уңышлар сезгә. Зур рәхмәт. Большое спасибо. Иң беренчедән җырларымның авторларына зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Менә шу матур бәйрәмне оештыручы Барс Медиа компаниясенә зур рәхмәт. Мин бик шатмын, мин бик бәхетле кеше. Һәм әлбәттә сезне, кадерле дуслар, яңа ел белән. Мин сезне яратам. Leysen Biktimirova kiye, Gülserver sözleri. Karşılığız bizden 1000 mertebe yakşırak Dile hem Salavat dueti. Көк yüzünde күпме yıldız yana iken sana bulmay olar bir hesap senin көңелеңдә ниләр уйлап яна белеп булмый анда şayan sözler bilen endəşib Aşık buldum sina özün bilsen idi Anlaşırgaydı sirləşib Əgər görsən mini yalmayıb güləsin Şayan sözler bilen endəşib Aşık buldum sina özün bilsen idi Anlaşırgaydı sirləşib Жырлыйм маңайы Ничек жәліп едім Сенің жүрегіңні Оларсың мыйган ойланып Әгер көрсең мені елмайып күлесің Шоян сөзлер білен endəşib Aşık oldum sina özün bilsen idi Anlaşırgaydı sirləşib
Йөрисеңме әллә белеп хисләремне шаяртулар белән тик сынап Мин ышанам әле Бер аңларсың мине Яратуы минем чын-чынлап Әгәр күрсәң мине шаян сүзләр белән өндәшеп Гашыйк булдым сиңа үзең белсәң иде Аңлашырга иде сөйләшеп Әгәр күрсәң мине шаян сүзләр белән Гашыйк булдым сиңа үзең белсәң иде Аңлашырга иде сөйләшеп Гашыйк булдым сиңа үзең белсәң иде Аңлашырга иде сөйләшеп Аңлашырга иде сөйләшеп Аңлашырга иде. Жырын башкарганлыгы өчен Дилә Нигъматуллина һәм Салават Миниханов дуэты Алтын Барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыларны тәбрикләү өчен сәхнәгә Тат Агрохим сервис ширкәтенең генераль директоры Калимуллин Рөстәм Салих улын чакыра. Хәерле кич. Татар җыры эстрадасында менә мондый фестивальнең булуы ул зур куаныч. Яңадан яңа йолдызлар бүләктүче татар җырына озын гомер. Менә бүгенге Дилә белән Салават кебек дуэтларның күбрәк булуын теләп, җырдагыча аңлашып яшик дуслар. Быел татар җырында хәтта 2 тапкыр чыгырмын бу сәхнәгә дип уйламаган идем. Менә Салават аркасында гына булды инде бу хәл. Һәм Салават бу алтын бар сиңа. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт Диләгә, бик зур рәхмәт шушы җыр язган кешеләргә, бик зур рәхмәт Барс Рекордска, бик зур рәхмәт. Тыңлаучылар, сезгә бик зур рәхмәт, чөнки сезнең аркасында гына шушы җыр Алтын Барс премиясына лаек булды. Яңа еллар белән сезне, уңышлар сезгә. Бәхетле булыгыз яңа ел белән. Каршы алыгыз татар җыры 2005 лауреаты Зөфәр Билалов. Aşıkımın min bilem Barı sina barı tik sina Gözlerime kara aldamılar anla Tik gözlerde küngül kızgısı Gözlerime kara aldamılar
Hüseyin hem Züfer Bilalov kiyine yazılgan Min nişlermin seni yugaltsam jırın başkaruşı Züfer Bilalov Altın Bars Halkara premiyası bilen buleklene. Jırşını tebriklew üçün sahnege Karsar Avtuzagi direktoru Abrarov Ramiz Halil Bu zamanda koya тобасын, koya югалтасын біліп болмай. Зифер Билалов біздің татар милләтінің ең зор табышы ол. Югалтулар жырларда гына болсын деген тілекте қалып, Зифер сиңа татар сәхнәсінің, эстрадасының ең зор бәйесі болған Алтын Барсының тапшырабыз. Біріншіден, зор рахматын айтасым келе біздің тыңлаушыларыбызға, халқыбызға, жыр яратушы милләттәшләребезгә. Ана әлбәттә үземә дә рәхмәт. Чөнки бу җырны үзем иҗаттым, шигъри юлларында көендә һәм рәхмәт Азат Хусейновка. Без аның белән бергәләп бу җырның көен иҗат иттек. Һәм әлбәттә оештыручыларга зур рәхмәт. Рәхмәт Барс Медиа компаниясе зур эш алып баралар. Әлбәттә җиңел түгел, авыр эш, шуңа күрә шушы авыр эшләрендә барысына да, барлык спонсорларга да, оештыручыларга да, Барс Медиа компаниясына да бары тик уңышлар телим. Сәламәт озын гомер. Шушы матур эшләрен озак еллар алып барсыннар иде безнең халкыбыз өчен, милләтебез өчен. Оллы йөрәкле, киң күңелле җырчыбыз Хания Фәрхине чакырабыз. Зифа Нагаева ки һәм сүзләре соңгы тукталыш. Соңғы тукталышта кителмәдем сөюдә ярышка урамын арыны ялгыз ураганда очрамыйсың хәтта ялгышта сагыныр булсаң төшләреңә керәм онытам дигән уйларыңны өзәм вакытларда вакланмыйча түзәм көтәм дисәң йөгереп Сайын светофорлар, кызыл утлар, яна яшел утлар, урам чыгу, түгел сине көтү, кызыл утлар бушка гомер өтү. Сагыныр булсаң, төшләреңә керәм, онытам дигән уйларыңны өзәм, вакытларда вакытламыйча түзәм, көтәм дисәң йөгереп киләм. Сагыныр булсаң, төшләреңә керәм, онытам дигән уйларыңны өзәм, вакытларда вакытламыйча түзәм, көтәм дисәң йөгереп киләм. Мәхәббәттә соңгы тукталышта калмасыннар дусларым, танышылар. Сөюләрдә булмасын ялгышылар, язмышыларда бәрелеш чалышылар. Сагыныр булсаң, төшләреңә керәм, онытам дигән уйларыңны өзәм, вакытларда вакытлам
Vakalanmışa tüzem Kütem diysem yürüp gilem Soğalır bulsan düşlerine kirem Olutam diyen uylarını üzem Vakıtlarda vakalanmışa tüzem Kütem diysem yürüp gilem Vakıtlarda vakalanmışa tüzem Kütem diysem yürüp gilem Kütem diysen yürüp gilem Соңғы тукталыш жырын башкарып, Хания Фәрхи алтын барс халыкара премияга лайык булды. Жыршыны тәбрикләү өчен сәхнәгә Барс медиа компаниялар берлеге директоры шурасы рәисе Гараев Камил Мәүлет улын чакырабыз. Hayırlı kеш. Татар жыры фестивалі менә инде 6-нчы тукталышын ясады. Яраткан жыршыбыз Хания Фәрхи әле бер генә тукталышта да төшеп калмады. Сиңа яңадан яңа иҗади уңышлар телибез. Һәм алдагы тукталышларда соңгысы булмасын дип, шушы алтын барсын тапшырабыз. Рәхмәт сезгә. Hürmetli millettaşlar, kadirli dostlar, менә тагын шушы бүгенге көнгә килеп җиттек. Яңа ел алдыннан бу көтеп алган фестивалебез Татар җыры 2005. Мин бик бәхетлемен, шатмын, чөнки дөньяны матурлык саклап кала ала дигән гыйбарә бар. Мин әйтер идем, милләтебезне, безнең җыр көчле рухта булган, горурланып тыңлый ала торган безнең татар җырыбыз, татарлыгыбызны саклап калыр Алла бирсә. Озак еллар дәвам итсен иде. Бу безнең традициябыз, фестивалебез. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Һәм дә инде безне күтәргән, безне бәхетле җырчы ясаган тамашачыларыбызга. Яңа ел бәйрәмнәре белән, бәйрәм белән, фестиваль белән сезне, дуслар. Гөлнара Рәшитова сүзе Ленар Бикмурзинки туган көн җыры белән Лауреатыбыз Айдар Галимов. Син иң кадерлем, бердән берем син минем. Ниләр генә бүләк итим, туган көнеңә синең. Җырларымның иң моңлысын, аңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барасын. Җырларымның иң моңлысын, аңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Йолдызлы иң зур галәменең, чәчәк аткан бар гөлем, әллә бүләк итәргәме бу тантаналы көнне. Җырларымның иң моңлысын, аңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, аңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын.
Totlayman min şın көңілден Сені туған күн білән Сенің байрам, менің байрам Гүл шулай болса екен Қырларымның ең мұңлысын Таңдарымның ең нұрлысын Көңілімнің бар жаласын Гүлләп итәрмін барасын Жырларымның ең мұңлысын Таңдарымның ең нұрлысын Гүлләп итәрмін барасын Гүлнара Рашидова, жырның авторы. Туған күн жырын башқарып, Айдар Галимов Алтын Барс халықара премияға лайық болды. Жыршыға Алтын Барс һәм диплом тапшыру үшін сәхнәгә НАСКО Милли именият ширкәтенең маркетинг департаменты директоры Сөләйманова Гөлфинур Рафик кызын чакырабыз. Милли именият ширкәте НАСКО кебек Айдар. Син бит татар сәнгатенең иминлеге сагында торучы җырчыбыз. Илләр имин, җырлар милли, күңелең бай булсын. Амин. Рәхмәт. Дулкынландым, сәхнәдә кайбер сүзләрне әйтә алмый калдым. Бөтенләй бер сүз дә әйтә алмый калдым. Беренче тапкыр сәхнәгә чыккан кеше кебек, уйлап карасаң 15 ел артта, менә татар җырында инде 6нчы тапкыр сәхнәдә басып торам. Аллага шөкер, татар җыры бар иде, татар җыры бар, татар җыры яши, татар җыры булачак дип урмыча әйтергә була. Исәнлек булсын, исәнлек бирсен Ходай. Оештыручыларга рәхмәт. Чынлап та бу инде зур адымнар, 6нчы адым быел. Киләчәктә дә адымнар тагында киңрәк, ныклырак, уңышлырак һәм ышанычлырак булсын. Шуны телим. Мөмкинлектән файдаланып, яңа еллар белән сезне барыгызны да. Яңа уңышлар, ак бәхетләр, күңел тынычлыгы, яңа очрашулар. Рәхмәт. Бәйрәм белән. Сандугаччыларга тиң, мұңлы тавышлы, эстрадыбыз күгендә үзенең нуры белән сүрелмәс, якты эз калдыручы җырчыбыз Зәйнәп Фәрхетдинова, балан тәлгәсләре.
Delgeç ballanlarda yazmış aşıları var. Gözlerimde yaş perdesi, jırlarımda sağışlar. Deret karşında ballan ağaçı, çiçeklerim mahturdasın, yemişler bir kaşı. Deret karşında ballan ağaçı, çiçeklerim mahturdasın, yemişler bir kaşı. Çiçeklerim mahturdasın, yemişler bir kaşı. Yemişler bir kaşı. Yemişler bir kaşı. Кәусәри Яшафикова сүзенә Наил Шәймәрданов кейіне иҗат ителгән Баллан тәлгәчләре җырын башкарып, Зәйнәп Фәрхетдинова Татар җыры 2005 фестиваленең лауреаты булды. Җырчыга халыкара Алтын Барс премиясын һәм диплом тапшыру өчен сәхнәгә Туган авылым ресторанны күңел ачу комплексы директоры Усманова Люция Фуат кызын чакырабыз. Эстрадыбызда туган авылын, агач куакларын, чәчәк үләннәрен сездән кебек матур җырлаучы башка кеше юктыр. Туган авылым ресторан күңел ачу комплексына килеп, репертуарыгызны тагын да гүзәлрәк җырларга баетырсыз дигән үмиттә шушы бүләкне тапшырырга. Уравызларга исәп Менә насип булгач, быелгы татар җырында да катнаштык һәм инде халкыбыз белән аралаштык. Зур бәя бирделәр. Чын күңелдән халкыбызга зур рәхмәт, тамашачыларга зур рәхмәт. Шуны гына әйтәсе килә, яшәсен татар җыры дип. Исән сау булыйк, бергә булып, шулай матур гына җырлашып яшәргә язсын. Рәхмәт. Каршылыгыз Салават Фәтхетдинов. Салават! Хәерле кич. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарыгызга бик җитди бер җыр башкарасыбыз килә. Җырның авторы сезнең алдыгызда күп тапкырлар чыгыш ясар киләчәктә дип ышанып калабыз. Талантлы саба егете Рөстәм Зариповның иҗат иткән җыры Бүре турында. Ни өчен бу җырга без тотындык? Чөнки Бүредә без татар халкына хас сыйфатлар бик күп. Бүре ул гадел, тырыш, тугры җаниясе. Тагын да бүренең бер матур сыйфаты бар. Тук бүре бер вакытта да беренче булып ташланмый. Урманга карай дип гаеплиләр, бүректәге бүре баласын. Бәгырсезләр мәңге аңлый олымый, нарасыйның йөрәк ярасын. Sizler мәңгі аңлый нарасыйның йөрәк ярасын. Әдәм исе сеңгән юнлаш бүрек,
Yenlik donat tekken kiyemidir. Bir bala kayga anın için kişirigi cennet tügelidir. Bala kaygavanın için kişirigil cennet tügeldir. Bürükke anı avışı salğan atıp alğaş gaziz enkesin beyge kunektirip belekeyden etke eğlendir maksatı. Kunektir belekeyden etke eğlendir maksatı. Ormanıga qarayıp gayepliler Burukdagi nani burene Ebitul tumıştan vatan perver Şuna ilini barlı yürelim. Hadi tutmuştan vatan perver Şuna ilini barlı yürelim. Hadi tutmuştan vatan perver Şuna ilini barlı yürelim. Şuna ilini barlı yürelim. Rüstem Zaripov'ki ham so'zlarini ijod etilgan Buri jirin boshqargani uchun Salavat Fathiddinov Tatar jiri 2005 laureati deb topildi. Жырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә Комсомольская правда Татарстан газетының реклама хәбәрләр бүлеге генераль директоры Голосова Ирен Владимировна чакырабыз. Мне очень приятно вручать вам приз «Золотой барс» такой звезде, как Салават. Газета «Комсомольская правда» является общероссийской и поэтому очень дорожит многонациональной культурой нашей страны. Мы искренне поддерживаем этот конкурс, и он очень важен и нужен нашей республике. Сегодня наблюдается определенный кризис национальной культуры, и поэтому такой конкурс, безусловно, важен для нашей республики. Я поздравляю вас! Яңа елда бүтін халыққа да, татарларға да, татар болмағандар да, бүтін кішілерге де көңіл тыныштығы тілеймін. Исән емен болыңыз. Болған қайғы қасіреттеріңіз шушы жылда тұрып қалсын узған жылда. Яңа елда яңа оңышлар, яңа бақыт, яңа жырлар, бүтін елге именлік болсын. Бірден болайық, бірге болайық, бақытлы болайық. Менә тагын 1 ел Татар җыры 2005 артта калды.
Тарихта тағын бір фестиваліміз яқты іс қалдырып, йылдызлы көкте урын алды. Киләсе яңа елда яңа исемнәр, яңа җырлар, яңа йылдызлар кабыныр, иң популяр җырлар яңгырар. Сіз де аларны бүгінгедә яратып каршы алырсыз, күңел түреннән урын бирерсез. Ә хәзер сезнең алкышлар астында фестивальдә катнашкан җырчыларны кабат сәхнәгә чакырабыз. Менә алар. Yaşavın patlamasın, Tatar jırı tantanasın. Tuktamasın yıldızlar yangara. Mumlu jırlar dertli giler, balık isin jırlap siler. Her yurtqa kir bizning tatar jiri. Munglu jırlar dertli kiler, xalq hisin jırlap siler. Her yurt bakır bizning tatar jiri. Bizni haman yollar yürüdü. Ufuklarga tobayda. Buranlarda jır sozulsa, жалға Yoldaş yakta, yoldaş bulur, mihnetlerde saklap kalır. Тугры юлдаш безнең татар жыры. Yoldaş yakta, yoldaş bulur, mihnetlerden saklap kalır. Тугры юлдаш безнең татар жыры. Yüreklerden yüreklerge, ümitlerden ümitlerge. Yeyrep yatta al şeşekli yaşav qarı. Her күңелгә barıp җитеп, татар халкын бердәм итеп. Жырлый гайда безнең татар жыры. Her күңелгә барып җитеп, татар халкын бердәм итеп. Жырлый гайда безнең татар жыры. Жырлый гайда безнең татар жыры.